Әле исемдә ди. Без ди тукманы ди оладырык ди. Тукмай бит инде каты була. Аны төрәдерик ди уклауга. Уклауга төрәбез. Шул уклауны бер һәм менә шулай йомшартабыз. Үтүкләр, без аны үтүкләр дип атарык ди, ләкин ул йомшара. Ул вакытта киндерштан булган, менә минем бабай эшләдер киндерштан, ул бик каты була. Ә менә алай тәгәрәткәч ул йомшара. Кырлы бәлә. Нәрсә булган күрсәтегез? Әйе. Менә аны формасы менә шундый инде. Монда кырлары бар, шуңар аны кырлы бәләк дип әйтәләр, алдылар. Ну бәләк рус сүзенә алгандыр, балёк. Балёк. Кирне жуганда да, кирне үтүкләгәндә дә шундый әйбер кулланган. Нәрсәсе кызык, менә уклауны карады хуҗа, безнең кирдәләрне. Так миңа ни булганда кирәк булыр. Безгә Хасанова Талия Хикматулла кызы 1950 елгы. Менә ди нәрсә кызык, безнең вакытта ди менә монда ди шундый киртәләр куйганнар ди. Насечкалар. Беренчедә мин искә төште ди. Без ди күршедән ипи алганда әшәткә ди. Шушы размер белән ипине кайтаралар ди. Бу легенда бик кызык, без бер кайда очраткан юк, бу алда гына бар. Авыллар кызык, легендасы әйбәт, безне ди Иван Грозный Казан яныннан кугач без монда килеп утырган, шунда таулар арасында. Безнең шишмә бар ди, кабер ташлары бик борынгы, 400 ел элек ясалган кабер ташлары саклана дигән шундый кызык легенда алды. Авылда күп әйбер юк, менә без алдык менә шундый паласларды инде, идә тукыган Талип апай әйтмешли безнең ди әни тукыган ди. Әни исеме әйтте. Рашида апа 1912 елда ди менә шундый паласлар тукыйды ди. Бу инде паласларга 60-70 ел булды. Бар менә шундый электрәге инде ул менә тузган, ләкин менә төсләре менә татарларга шундый ятышлы хас төсләр зәңгәр, ак, инде ямаулап бетергән. Бар әйбәтрәк тә палас.